إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барша ғаләмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безнең өчен газиз әти-әниләребездән дә, газиз кадерле балаларыбыздан да, үзебездән дә сөеклерәк, кадерлерәк булган Аллаһының илчесе, пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих". Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә минем хузурыма кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, бүген сезгә Аллаһ Тәгаләнең бөек китабыннан Исра сүрәсенең 23-нче аятын укып китәсем килә. Һәм шушы аятка нигезләнеп, кайбер насихатларны җиткерәсем килә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва қада раббука алла та'буду илля ияһ". Раббың әмер бирде, Раббың хөкем кылды, аннан башка һич кемгә дә гыйбадәт кылмаска. Ла илаһа илляллаһ иманның нигезе, Исламның нигезе, безләрнең шушы җир өстенә килеп яшәүләребезнең төп максаты, без бер Аллаһының куллары булып, бер Аллаһка гыйбадәт кылырга тиешбез һәм аннан башка һич кемгә дә, һич нәрсәгә дә гыйбадәт кылып, табынып яшәргә тиеш түгелбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә иң беренче әйтте: "Алла та'буду илля ияһ". Аллаһтан башка һич кемгә дә гыйбадәт кылмагыз диде. Һәм дәвам итеп әйтте: "Ва бил валидайни ихсана". Һәм ата-анагызга, сезне тудырып үстергән, сезгә тәрбия биргән, сезне кеше иткән әти-әниләрегезгә изгелек кылыгыз диде. Бу аятның башы җәмәгать, әмма безгә шушы өлеше дә җитә. Раббым Аллаһ аятта иң беренче бер үзенә гыйбадәт кылу белән үз хакыннан башласа, аннары соң әти-әни хакын куйды. Һәм менә шушы аятта Аллаһ Тәгалә иң беренче бер Аллаһка гыйбадәткә чакырса, аннары соң әти-әнинең хакын искә алып, галимнәребез әйтте, кешенең үзен тудырып үстергән әти-әнисенә карата мәрхәмәтле булуы, аларга хезмәт итүе, аларның күңелләрен күрүе, аларның хакларын үтәвен Аллаһ гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрде ди. Гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрде ди. Ни өчен шулай? Ни өчен Аллаһка гыйбадәт кылабыз? Чөнки ул безне юктан бар итте. Без бербез дә юк идек. Валам такун шай'a. Аллаһ Тәгалә: "Валам таку шай'a". Мин сезне юктан бар иттем,
сіз бір нәрседе түгел идегіз дей. Сіз юк идегіз дей. Шуңа күрә без Аллаһка шөкер итәбез. Ул безне юктан бар итеп, шушы җиргә урнаштырып, бөтен тирәенне безгә хезмәт иттергән өчен. Һәм без Аллаһка гыйбадәт кылабыз. Әти әни Аллаһ безне юктан бар итте, әти әниләребез аша. Без күктән дә төшмәдек. Без җирдән дә үсемлек кебек тишелеп чыкмадык. Аллаһ кайчандыр әти әниләребезне таныштырган, кавыштырган, кайчандыр газиз әниләребез 8-9 ай буе авырлык өстенә авырлык күтәреп, хәсрәт өстенә хәсрәт кичереп, алар безне күтәргән, тудырган, күкрәк сөте белән имезгән, төннәрен йокламыйча безгә тәрбия биргән, алдыбызны артыбызны юган. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрде әти әнинең хакын зурлауны. Шулай ук җәмәгать Коръәни Кәрим аятларына игътибар итсәк, biz анда күрәбез әти әни хакын искә төшерә торган бер генә аят түгел. Алар күп. Һәм Аллаһ безгә исебезгә төшереп тора. Исебезгә төшереп тора. Онытмасын өчен. Шушы хакларны читтә игътибардан читтә калдырмас өчен. Ләкин нишләптер без күрмибез, балаларыгызга изгелек кылыгыз, балаларыгызга изгелек кылыгыз, сезнең балаларыгыз бар, онытмагыз дигән аятлар күп түгел. Хадисләрдә килә, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә бу әмерләрне әти әни хакы белән бергә куймый. Ни өчен? Галимнәребез әйтә, балага булган синең мәхәббәтең дә, балага булган хезмәтең дә ул фитри нәрсә. Һәм ул күпкә җиңелрәк бирелә. Чөнки бала дөньяга килгәч, синең кулыңа эләккәч, ул синең йөрәгеңә шул кадәр тирән киреп утыра, ул синең шул кадәр мәхәббәтеңне ала, күп кеше бу дөньяда балам дип яши. Күп кеше иртә белән эшкә китә балам дип, кич белән кайта балам дип, күпме авырлык, күпме сынаулар үтә балам дип. Чөнки балага булган мәхәббәт ул фитри нәрсә. Ул безгә җиңел нәрсә. Әмма ләкин әти әни хакы, бигрәк тә менә шушы үз гаиләң, балаларың тегесе бысы арткан сайын әти әни хакы артка чыга. Кеше үзе дә сизми. Һәм һәркем өйләнгәч, кыз бала кияүгә чыккач, бигрәк тә кыз балаларның, чөнки кияүгә чыккач аның беренче урында ир хакы тора. Бигрәк тә шушы балаларың һаман йөрәкнең түренә тегене итеп, моны итеп кирип утыргач, җәмәгать күбебезнең шундый сынау килә тормышыбызда. Безне тудырып үстергән әти-әниләр, алар читтәрәк кала башлый. Шуңа күрә Аллаһ һәр даим искә төшерә. Бу гыйбадәт ди. Үзенең хакы белән бергә әти-әни хакын куеп. Һәм җәмәгать булды шундый мүбарәк заманалар. Бер вакытта да, бер кашанда һич бер ират ул әти-әнисен баласыннан артка куймады. Үлгәнче, әти-әнисе үлгәнче, аның өчен ул беренче урында калды, балалар чират көтте. Моңа дәлил Бәну Исраил халкында булган. Пәйгамбәр вакытында түгел, ничә мең ел элек булган хәл. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, сахих хадистә килә, 3 егет сәфәрдә яңгырга эләгәләр һәм яңгырдан качып тау тишегенә, пещерага керәләр. Аннары соң таш ишелеп, тау тишегенең авызы ябыла. Һәм шул вакыт бер кая барып булмый, әмшияс чакырып булмый, сотовый юк, тегесе юк, бысы юк. Нишләргә? Бер генә өмет, Аллаһ Тәгалә. Шуннан соң берсенә Аллаһ шундый фикер бирә, карагыз ди, һәр кемнең үз тормышында ниндидер бер гамәле ди, ул аны Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләгән булсын ди. Аллаһ өчен эшләсен менә бу изге эшен ди. Әйдәгез шуны искә алып дуа кылабыз, бәлки Аллаһ кабул итер ди. Шуннан иң беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Бер егет дуа кылды ди. Һәм әйтте ди, я Раббым, минем олыгайган әти-әнием булды. Һәм көн сайын малны сауганнан соң, сыер булганмы, дияме, сарыкмы, мөһим түгел, кәҗәме. Шушы малның сөтен сауганнан соң, мин иң беренче әти-әниемә чиртә идем. Аннары соң алардан соң
гаиләмә һәм балаларыма алып кайттым ди. Көннәрдән бер көнне ниндидер сәбәп белән ул соңга кала. Һәм әти әнисе аны көтмичә йоклап киткән булалар. Шунда әйтә: "Я Раббым ди, я Раббым ди, әти әниемне уятмас өчен ди, алар уянганчы кырларында сөтне тотып басып тордым ди. Балаларым иде аш булдылар ди, аш булдылар ди. Әти әниемә эшертмичә аларга алып кайтмадым. Әгәр дә моны синең ризалыгың өчен эшләгән булсам, безне чыгар бу таудан ди." Һәм Аллаһ кабул итеп, тау тишегенең авызы бераз ачыла. Шуңа күрә җәмәгать, бүген кеше баласының кулы булып яши. Без бүген көне-төне bütün нәрсәбезне шул балаларыбызга бирәбез. Акчабызны да, сәламәтлегебезне дә, гомеребезне дә кай вакыт шушылар белән мавыгып яшәгәндә әти әнинең барып хәлен белү түгел, шалтыратырга да онытабыз. Әгәр дә балага ай сайын укуына, бакчасына, мәктәбенә, сәламәтлегенә, төрле түгәрәк кружокларга, бассейн, тегесе бысына меңләгән акча тотсак, ничек инде? Это святое. Балаларга бит бу. Кай вакыт әти әниеңә бер кичкенә генә бүләк алып бирсәң, ничектер зур кебек тыела. О, мин бит әти әнигә бирдем ди. Бит элек җәмәгать, ярый дәүләттә 3 тиен аз булса да пенсиясе бар. Бит җәмәгать Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вакытында күп кенә җәмгыятьләрдә пенсия булмады. Һәм бүген әгәр дә күз алдына китерсәк, менә bütün пенсионерларның пенсиялары бетәчәк. Нәрсә була? Җәмәгать пенсионерларыбыз ашка үлү түгел, аларның балалары да үлә башлый. Чөнки әле аларның күбесе атасының, анасының, әбисенең, бабасының пенсиясын көтеп ята. Бит җәмәгать бүген дә бар. Күп кенә илләр, гарәп илләрендә, мәсәлән, Сирия кебек, менә шундый шау-шулы илләрдә пенсионерлар, алар берсе дә нәрсә акча алмый. Аларны кемнәр ашата? Балалар ашата. Балалар, менә хәзер Ливанда, Ливан чөнки якын Сирияга кризис бара. Анда да кардәшләр әйтәләр, кайсы гаиләләргә җиңел, кайда күп балалар. Ягъни берсе эшли, тегесе эшли, монсы эшли, берләшәләр, ризык җыялар, акчаны җыялар, аларга яшәү җиңелрәк. Әти әнине карыйлар, ташламыйлар. Бездә җәмәгать, без үзебезне изге дип йөрибез, чөнки әтидән акча сорамыйбыз. Әти мисен акча сораганым юк бит инде, миннән дә әйбәт ул юк бит инде. Кашандыр аларны ашаткан, ишерткәннәр алар. Шуңа күрә җәмәгать, кызганыч, без бүгенге бозык җәмгыятьтәге кыйммәтләрне куеп, үзебез көненә бер мәртәбә шалтыратсак, барып хәлен белсәк, әзрәк кунакка яшсәк, без үзебезне изге дип йөрибез. Әмма булды заманнар җәмәгать. Чыннан да ул заманнарда, мүбәрәк заманнарда, изге сәләфләр вакытында, сахабалар вакытында без шундый үрнәкләр күрәбез. Бүген аны башка сыйдырып булмый. Моны хәтта яшьләргә урысчада әйтәм: "Сегодня, дорогие братья, мы говорим о правах родителей". И, к сожалению, вот многие определяют уровень своего благочестия по отношению к своим родителям, сравнивая с теми реалиями, в которых мы живем. Если кто-то кричит на родителей, кто-то ущемляет права родителей, мы смотрим на них, звоним своим родителям и гордимся этим, что вот лучше меня никого нет. Но были благословенные времена, машаллах, времена сподвижников, времена табигинов, времена величайших ученых Ахлю-Сунна. И когда изучаешь, вот какими были они, и как они уважали своих родителей, просто это невообразимо. Оказывается, были такие люди. И мы, к сожалению, очень далеки от них. Один из имамов табигинов, Мухаммад ибн Мункадир, говорят, что когда он очень часто, когда его пожилая мать заходила к нему, он ставил лицо, щеку на землю, щеку, и говорил маме: «О, мать моя, наступи своей ступней на мою щеку, ибо я твой сын». А это был один из величайших ученых. И вот так они унижались перед своими родителями. Али ибн Хасан, он часто люди видели в нем такую привычку, когда его родители кушали, он не кушал. И как-то раз спросили: ты почему, когда твои родители
кушают, а ты не кушаешь. Он назвал причину. А раньше у каждого своя отдельная тарелка не было, поэтому кушали с одного сосуда. И он сказал, я, говорит, боюсь, что вот тот кусок, который лежит передо мной, он понравится моей матери или моему отцу. Они захотят это взять кусок, а я возьму до них и лишу их права. Поэтому я никогда не кушаю, пока они не насытятся. А то, что от них останется, я кушаю. Вот сегодня родители ждут, пока дети все съедят. Так ведь? А если что-нибудь останется, родители уже это им. Поэтому, к сожалению, сегодня таких примеров нет. Имам Абу Ханифа, рахимахуллах, для имама, для его матери, у него была мать, он не был имамом. Он как был для него сыночком, так и остался. И очень часто у нее возникали вопросы по исламу. Она звала к себе Абу Ханифу и говорила, у меня вопросы, задай эти вопросы, иди к имаму, Умар ибн Зару, иди к нему и задай эти вопросы. Абу Ханифа, его сын. Ученого больше не было такого в его время. Он был самым ученым по фикху. И представьте себе, самый факих номер один идет к матери, и мать говорит, иди к имаму в мечеть и задай ему эти вопросы. Абу Ханифа говорил, о, мать моя, а можно я тебе отвечу на эти вопросы? Он сказал, мне не нужны твои ответы, я хочу, чтобы имам ответил на эти вопросы. И знаете, Абу Ханифа, опустив голову, шел к этому имаму. Тот имам был в шоке. И он говорил, как я могу ответить на вопрос, когда передо мной сам Абу Ханифа стоит? Он сказал, это желание моей матери. И тогда он говорил, а как мне ответить? Спрашивал Абу Ханифа. Абу Ханифа давал ему фатва, и потом тот говорил, иди к маме и скажи, что я вот так сказал. Он шел к матери, и мать говорила, это твои слова, я хочу, чтобы мне сам имам сказал. Потом он возвращался к имаму. Имам собственноручно писал это на бумагу, потом положили это в конверт, запечатали, потом он шел к матери и говорил, вот это не я сказал, это имам сказал. Вот представьте себе, вот так он уважал свою мать. Есть другой случай, когда он сидел со своими шакирдами, учениками на уроке. Тут открывает дверь мать и говорит, сынок, иди покорми кур. Он встал, оставил всех учеников и пошел кормить кур. И вот это были самые лучшие члены этой общины. И они были образцом для подражания. А иногда мы заканчиваем институт, а отец у нас не учился, может быть, нигде в институтах, да? Становимся какими-то начальниками, коммерсантами, бизнесменами, и уже начинаем на них смотреть, что мы умнее, что мы лучше, что мы выше. Вот Абу Ханифа, рахимахуллах. Ради кур, ради матери он оставлял урок и шел кормить кур. Әлбәттә, җәмәгать, бик күп мисаллар китерергә була моңа. Ләкин шуны әйтәсем килә, менә бүген яшь буынга ата-ана хакы турында күп сөйлибез. Сөйләргә тырышабыз. Мәктәпләргә барабыз. Кай вакыт институтларда шушы мәсьәләне күтәрәбез. Ләкин менә яшьләргә әти-әни хакын сөйлибез. Яшьләргә әни-әти хакы. Буларны күп әйтәбез, ләкин җәмәгать, татарда шундый әйтем бар, ашның хәлен тук белмәс ди. Тук кеше, ул белә алмый ашның хәлен. Шуңа күрә күпме генә без 15 яшьлек, 17 яшьлек балаларга, 12 яшьлек балаларга әти-әни хакын сөйләсәк тә, пока алар үзләре әти-әни булмыйлар, алар моны аңлый алмыйлар. Менә син ничек 13 яшьлек кыз балага аңлата аласың? Әнисенә каршы әйтә. Әнисе белән конфликтка кергән, переходной возраст, тегесе күп сәбәп табырга була. Аллах хидаят бирсен балаларыбызга. Ничек син аңлата аласың? Әниең сине бит тудырып үстергән. Күпме авырлык күргән, күпме хәсрәт кичергән, төннәрен йокламыйча сине менә шушы хәлгә җиткергән дип, ничек аңлатасың? Ул бит аны аңлый алмый. Ул бит 9 ай буе бала күтәреп йөрмәгән. Ул бит кычкыра шул баланы авыртынып, сызланып тудырмаган. Ул бит төннәрен йокламыйча шул баланы имезеп, алдын артын юмаган. Менә шуңа күрә җәмәгать, күбебез үзебез гаилә корып, үзебез әти булгач кына әтиләребезне искә ала башлыйбыз. Балаларны укытып, йыгыларны бирдеп, әҗәтләргә чумып, укытып институтларда,
алар өчен кайгырып, янып, менә шунда біраз гына әти-әни хакын нәрсә аңлый башлыйсың. Ләкин җәмәгать, аянычлы хәл. Кеше ниһаят үсеп җитеп, бәлагатькә ирешеп, әти-әнисенең хакын аңлый гына башлады. Нәрсә? Әти-әни китеп тә барды. Шулаймы? Кай вакыт синең аңлап җитүеңә яки әтиең үлә, яки әниең үлә. Һәм син шын аңлап әти-әни хакын хезмәт кенә итә башлыйсың, алар китеп баралар. Нәрсә эшләргә? Нәрсә эшләргә? Әлхәмдүлилләh, динебез камил. Һәм ислам дине безне ничек әти-әниең исән сау булганда аларга ничек хезмәт итәргә өйрәтсә, нәкъ шулай ислам алар вафат булганнан соң да аларга изгелек кылырга өйрәтә. Әлхәмдүлилләh, әти-әниең китсә дә аларга игелек кылу, изгелек кылу туктамый. Безгә моны динебез өйрәтә. Малик ибн Раби' ас-Саиди радиллаһу анху тапшыра, бер вакыт без Аллаһның илчесе янында утырганда Бәну Сәләмә халык кабиләсеннән бер кеше килде ди. Һәм я Расулаллаһ, әти-әнием вафат булганнан соң мин аларга изгелек кыла аламмы дигән сорауны бирде ди. Әлхәмдүлилләh, шундый сахабалар булды, килеп сорау бирәләр иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям сорауларына җавап бирде, ул җавапларны без дә алабыз. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Әйе" диде. Әти-әниең вафат булгач та син аларга игелек кыла аласың диде. Һәм санап китте 5 гамәлне. Иң беренчесе алар өчен дуга кыл диде. Алар өчен дуга кыл. Икенчесе алар өчен истигъфар кыл диде. Ягъни Аллаһтан гафу сора гынаһлар өчен. Өченчесе аларга бирелгән вәгъдәләреңне үтә диде. Дүртенчесе алар аша сиңа кемнәр туган булса, шул туганнарыңны барла, шуларга изгелек кыл диде. Бишенчесе аларның исән вакытларында якын иткән дусларын хөрмәт ит диде. Менә шулай иттереп, бу Абу Дауд риваятында килә, Аллаһның илчесе безгә 5 изгелекне күрсәтте. Хадислар күп, садака бирү турында, хаҗ кылу, курбан турында да бар, ләкин аларына кайтмыйбыз, шушларны гына карап чыгат. Иң беренче, иң җиңеле җәмәгать дуга кыл диде. Ничек ул дуга кылу? Менә без дуга кылабыз Аллаһка. Күпме урын без бирәбез шушында әти-әниләр безгә. Исән булсалар, аларга исәнлек теләп, иман теләп, тауфик теләп, бәрәкәт теләп, әгәр вафат булсалар, иман белән киткән булсалар, аларга җәннәт сорап, кабер газапларыннан сакласаң иде дип, күпме урыныбызны бирәбез, үзебезгә сорау бирик әти-әниләребезгә. Әйе җәмәгать, без аларга дуга кыла алабыз. Әлхәмдүлилләh, аның өчен мәдрәсә бетерү шарт түгел. Аның өчен мәчеткә барып имамга мөрәҗәгать итү шарт түгел. Хәзрәт, синең әти-әниеңә дуга кылса да, ул син кылган кебек кыла алмый. Чөнки ул синең әти-әниеңнең кулында үсмәгән. Ул синең әти-әниеңне син аларны сагынган кебек сагына алмый. Аның өчен ул чит кеше. Шуңа күрә үз балалары дуга кылу иң кыйммәтле бүләк. Шуңа күрә сора, кулыңны күтәр дә, намаздан соң азан белән камәт арасында, төнге тәһаҗҗүдләрдә, сәфәрләрдә кылыгыз. Я Раббым, мине үстергән, мине кеше иткән әнием бар, әтием бар, әбиең, бабаң. Я Раббым, аларның бүгенге көндә йортларын, каберләрен җәннәт бакчасы итсәң иде. Моны кем әйтә алмый? Бөтенебез әйтә. Я Раббым, җәһәннәм чыкыр булудан сакласаң иде. Я Раббым, аларны кабер газапларыннан эмин кылсаң иде. Я Раббым, аларга җәннәт бирсәң иде дип, менә шушылай һәрберебез без дуга кыла алабыз. Пәйгамбәребез галейһиссалату вассалам әнисен сагынды. Аллаһтан рөхсәт сорады. Я Раббым, әнием өчен дуга кылыйм әле дип. Аннарысын сорады, әниемнең каберенә булса да барыйм әле дип. Шулай бит, әнисенең каберенә барды, елады, сахабалар да аның белән барып еладылар. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте әти-әнигә дуга кыла алабыз. Абу Ханифа, Аллаһның рәхмәтендә булсын, нәрсә ди? Һәр намаздан соң мине тудырып үстергән әти-әниемә һәм остазым Хәммәткә дуга кылмыйча торып китмәдем ди. Бу кимендә көненә 5 мәртәбә чыга. Җомгада инде ярамый галасау әйтергә, ләкин мин хәзер сорасам, кайсыгыз хотя бы көненә 1 мәртәбә вафат булган әти-әнисенең рухына дуга кылып бара дисәм, бөтенебезнең дә кул күтәрелмәячәк. Ни өчен? Чөнки без бу мәсьәләдә бик гафил. Аларга дуга кылырга кирәк. Татар халкы елга 1 мәртәбә шуткәрәдә тынычлана. Ул бит әтиең сине исән вакытта елга 1 генә ошатмады бит.
Әнең бит сені елға бір генә күрмәде, күн сайын сиңа хезмәт итте. Шуңа күрә көтмә елын, көтмә ниндидер бір жұмға күнін, күн сайын қолыңны күтәрде, дұға қыл. Аллаһ Тәгалә разы болсын шушы дұғаңнан. Дұғадан айырып истигъфарны айтты Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Истигъфар нәрсә ул? Гафу үтенү. Ягъни әти-әниләребез өчен дұға қылғанда иң файдалы нәрсә, я Раббым, аларның гөнаһларын кешерсәң дип әйтү. Аллаһ гөнаһларын кешерсә, әлхәмдүлилләh, калган бөтенесе килә. Жәннәте дә килә, ризыгы да, башкасы да килә. Шуңа күрә сырагыз, я Раббым, әтиемнең, әниемнең, әбиең, бабаң, кемнәрең бар, гөнаһларын кешерсәң иде. Син гөнаһларны гафу итүче. Я Раббым, аларны гафу итсәң иде, ярлыкасаң иде дип кат-кат сырагыз. Менә бу да аларга зур ярдәм бирә. Исән вакытта биргән вәгъдәләреңне үтәди. Кемдер әтисенә ниндидер хәерле бер вәгъдә биргән, әнисенә ниндидер килешү әйтеп калдырган. Шуңа күрә бу хәерле эш икән, моны үтә. Иншалла аларга бу сөенеч, шатлык булып барыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Әти-әниең үлгән икән, кара. Алар аша сиңа туган булган кешеләрне. Әтиең үлдеме? Әтиеңнең кая абыйсы? Әтиеңнең кая энесе? Әниең үлдеме? Кая әниеңнең апасы? Кая әниеңнең сеңлесе? Карагыз. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям әнисе түгел, хәтта хатыны Хадишаның да туганнарына ул үлгәннән соң да күчтәнәчләр җибәреп торды. Сарык суйсалар иң тәмле җирен алды. Ризык пешсә иң тәмле җирен Хадишаның туганнарына илтәле диде. Хәтта бер вакыт өйдә утырганда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хатын-кыз сәлам бирде, ишек шакып. Айша радиллаһу анһадан килә хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Хадишаның тавышын ишетеп сискәнеп торды да: "Аллаһумма хәлә" диде. Я Аллаһ, бу бит хәлә диде. Хәле Хадишаның бер туган сеңлесе иде, сестренкасы иде. Карагыз, ничек хөрмәт итте хатынының да туганнарын. Шуңа күрә исламда әгәр дә бер кешенең әтисе үлсә, әнисе үлсә, аның бер туганнарын бару, аларның хөрмәтен күрү үз әтисен, үз әнисен зурлау белән бер була, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә изгелек дәвам итә җәмәгать. Һәм соңгысы, монсы иң гаҗәеп җәмәгать. Субханаллаһ, исламның нишкәлеге. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Әти, әнисе дөньялыкта яраткан кешеләрне хөрмәт итү. Дуслары. Ярый, кемдер әйтә, әтиеңнең абыйсы, энесе, әниеңнең апасы, сеңлесе, ул сиңа туган, абый, дядя, тетялар. Ә монда бит синең әтиең үлде, син карыйсың, кем микән аның дуслары исән вакытта. Чөнки һәрберебезнең дә әти-әниебезнең тормышта дуслары булган, әнинең подружкалары булган, бергә үскән, бәлки бергә армиядә булганнардыр, бергә укыганнардыр, бергә мәчеткә йөргәннәрдер. Бар шуларга. Бар. Шулар белән утырып чәй ич. Шуларны үзеңә кунакка дәш. Бер кичкенә генә күчтәнәшеңне бир. Әлхәмдүлилләh, син үз әтиеңне, үз әниеңне сөендергән кебек булырсың. Шуңа күрә ислам өйрәтә кешеләрне барларга. Һәм моңа тагын бер генә мисал китерәсем килә. Малик ибн Динар, Абдулла ибн Динар рахимаһуллаһ тапшыра, бер вакыт без ди Мәккә юлында Абдулла ибн Гумар белән бергә булдык ди. Бу Гумар ибн Хаттабның улы. Без бергә булдык ди. Һәм гадәттә әйтәләр инде, Абдулла ибн Гумар сәфәрен тиз тотыр өчен ике хайван ала торган булган. Мәсәлән, ике ат, берсе арса, икенчесенә утырган, икенчесе ял иткән. Монда ике ишәге бар иде. Берсе ял итә, берсендә үзе утырып бара иде ди. Шуннан ул бер бәдәвине күрде ди. Бидуин. Шунда шүлдә сарык көтә, мәшкилә күрде дә, аның кем икәнен сорады ди, сәлам бирде дә, тегенең кем икәнен белгәннән соң, ул ди төшеп, моны ишәгенә утыртты ди. Башындагы шалмасын аның башына кидертте ди. Шуннан соң мин әйттем ди, Абдулла ибн Динар әйтә, бу әсәрне риваят кылучы, мин әйттем ди, Абдулла, булар бит бәдәвиләр. Буларга шул кадәр күп кирәкми ди. Әз генә шунда ризык бирсәң, садака бирсәң, аларга җитә ди. Нигә шул кадәр ишәгеңә утырттың, шалмаңы кидерттең ди. Карагыз, Абдулла ибн Гумар әйтә, радиллаһу анһу әйтә, бу ди Гумар ибн, моның әтисе ди, әле үзе дә түгел икән. Моның әтисе ди, минем әтинең бер яраткан дусты иде ди. Һәм мин ишеттем ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди, инна абаррал бирри, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям изгелек кенә димәде, изгелекнең дә изгелеге ди, атаңның яраткан дустына изгелек кылуың ди.
Қарағыз, әтиеңнің яраткан достына изгілік қылуы де. Шуңа күрә җәмәгать, әти әниләребез яннарыбызда исән сау икән. Аларның соңгы сулышларына кадәр без изге дугаларын алып яшик. Бер кайчанда аларны игътибардан читтә калдырмыйк. Чөнки Аллаһның ризалыгы әти әнинең ризалыгы белән килә. Аллаһның ачуы әти әнинең ачуы белән килә. Әти әниеңә кадер хөрмәт күрсәтмәсәң, синең дә бу дөньяда бәхетле булырга хакың юк. Һәм ислам безгә шушыны өйрәтә. Әгәр дә әти әниең вафат икән, әгәр дә арасыннан берсе вафат икән, ул изгелек аңа кылган изгелекләреңне дәвам ит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткән шушы юллар белән дуга кыласыңмы? Алар өчен садака бирәсеңме? Алар өчен хаҗ гомрә кыласыңмы? Аларның туганнарын барла, аларның хәтта бергә дус булып яшәгән кешеләрне табып, шуларның хәлен белеп, шуларга булган изгелегеңне дәвам ит. Менә бу безнең динебез. Bu bizning İslamımızdır. Barakallahu lana ve lekum fil Kur'anil azim ve nafa'ana bil ayati ve zikril hakim innehu huvel gafurur.